тарту эшенә кертә куймас өчен. Монда ничек кенә әйтсәң дә, шунда торган машиналар шул урында тора инде ул. Безнең халык аңламый, аны алмыйлар. Түбән Камада бу эшне җиңеләйтү алымын уйлап тапканнар. Күзге бызга ышанучылар да бар. Белгечләр сулыклар буенча рейд оештырды. Коляска детальләрен урлаган, яңа микрорайоннарда кораклык очрагы теркәлә. Сукбай этләрдән куркалар, төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр янәдән йортсыз хайваннарга зарланалар. Милли тәрбия бишектән бирелә. Түбән Каманың 5 балалар бакчасы туган телне саклау һәм үстерүләре өчен грантка ия була. Изге китап серләрен белә. Форсат тапшыруы герое Халил хәзрәт Хәйбрахманов Коръән укырга өйрәтә. НТР каналы үз эшендә дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Раушния Сибатова. Хәерле кич. Түбән Кама үзәк урамнарында өстәмә юл билгеләре барлыкка киләчәк. Шунда алым белән кар чистарту эшен җиңеләйтергә уйлыйлар. Чөнки еш кына автомобильчеләр корыш отларын юл читендә калдыралар. Шуның белән алар кар чистартучы техникага комачаулыйлар. Монда яңалыкка шәһәрдәшләр ничек карый? Безнең төшерү төркеме белеште. Химиклар проспектының дублер юлында машиналар ағымы күн дәвамында кимеми. Шуңа карамастан юл читенә корыш атларын куючылар да аз түгел. Ә бу хәрәкәт итүгә генә түгел, кар чистартуга да комачаулый. Берәүләр биредә туктарга ярамый дигән юл билгеләре урнаштырырга кирәк дигән фикердә булса, икенчеләр өстәмә машина кую мәйданчыклары булдыру яклы. Монда ничек кенә әйтсәң дә, шунда торган машиналар шул урында тора инде ул. Безнең халык аңламый, аны алмыйлар. Ә знак куеп кына инде менә көндә килгән кешеләр сырада әйтә. Ә кыш буе торганнары тора. Магистраль юлларга килгәндә монда инде мәсьәлә хәл ителгән. Иртәгәдән өстәмә юл билгеләре урнаштырылачак. Әлеге яңалык 19 участокка кагыла. Барлыгы 292 знак барлыкка киләчәк. Шәһәр хакимиятендә коммуналчыларның эшен шулай җиңеләйтергә уйлыйлар. Юхиди инспекторлары әлеге билгеләргә игътибарлы булырга киңәш итә. Кагыйдә бозучыларга штраф каралган. Гөлия Нигматуллина, Вера Муратова, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары. Кеше суднолар буенча дәүләт инспекторлары сулыклар буенча рейдка чыкты. Алар искәртә, елгалардагы бузга әле ышанырга ярамый, ул бик юка, бары тик 5 сантиметр гына. Тик бу балыкчыларны куркытмый, алар инде балык тотарга чыкканнар. Берничәсе инспекторларны күрү белән кошу ягында карый. Тик бүген алар штраф сукмыйлар, кисәтү генә ясыйлар. Аның бәясе 1000-нән алып 1500-ға кадәр. Белгечләр әйтүенчә, иркенләп балык тотар өчен бары бераз көтәргә кирәк. Моның өчен боз калынлыгы 7 сантиметр булырга тиеш. Әйтергә кирәк, узган кышның Түбән Кама сулыкларында 2 балыкчы үлгән булган. Түбән Камалы кар чистартучы машина алырга теләп 20 меңнән артык акчасыннан колак каккан. 33 яшьлек ират интернет челтәрендә мошенниклар тузагына эләгән. Техниканы ул бушлай игланнар сайтыннан алмакчы булган. Кар чистарту машинасы 24 мең сум торган. Түбән Камалы кирәкле сумманы мобиль кушымта аша күчергән, тик сатып алган товарын гына күрә алмый. Үзен алдаганнарын аңлап ул полициягә гариза яза. Хәзер җинаять эше кузгаткан. Балалар коляскасы тәгәрмәчләрен урлаганнар. Әлеге видеоны интернет челтәренә баласының коляска детальләрен урлаган Түбән Камалы әле. Кадрларда күренгәнчә билгесез ир-ат коляска роман тәгәрмәчләре белән бергә алып китә. Вакыйга 11 ноябрь көнне Тынычлык проспектында урнашкан 95 йорт тирәсендә була. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-93-73-077.
Мәктәпке, кибеткә барганда кулларына тояк алалар. Төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр урам этләре белән очрашуга шулай әзерләнә. Соңгы арада алар урамда йөрләре белән йөри башлаганнар. Ярдәм сорап, Түбән Камаллар безнең редакциягә шалтыратты. Беренче карашка әлеге эт күрше күләмгә бернинди дә куркыныч тудырмый кебек. Йөрләре белән җыелсалар, ташланырга күп сорап тормыйлар ди төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр. Чөнки кышын алар ач, авылның бер башыннан икенчесенә ризык эзләп чабып, сорайларга керү очраклары да еш булгалы икән. Чыгарган мусорларны этләр таратып бетерә. Аны җыярга аны кеше юк. Түзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр таяк тотмыйча урамга да чыгарга куркалар. Бигрәк тә балалар өчен борчылалар. Көндә мәктәпкә барасы бар бит. Поступают то видео обращение. Көндә видео мөрәҗәгатьләр, яисә фотолар кабул итәбез. Барлык материалларны да муниципалитетка юллыйбыз. Тик җавап алганыбыз юк, ди Төзүчеләр бистәсенең җирле үзидарә рәисе. Булар турында беләбез дидләр безгә хакимияттән. Урам этләре районда гына түгел, шәһәрдә дә күп. Тик аларны аулау тыела, шәхси приютлар исә тулы. Хәзер яңасын төзү турында сүз бара. Ул 320 эт мәшигә исәпләнгән. Тик моның белән генә мәсьәлә тулысынча хәл ителмәячәк. Йорт хайваннарын өйгә алганда кешеләрдән җаваплылык сорала. Гүлия Нигъмәтуллина, Анастасия Шакирова, Булат Әбделманов, Әнтәр яңалыклары. Тынычлык проспектындагы 26-нчы йорт яшәүчеләре йортларында панельләр тоташкан урыннардагы ярыкларны томалауларын сорыйлар. Чөнки әлеге коммуналь проблема аркасында кайбер фатир яшәүчеләре өйләрендә туңып утырырга мәҗбүр. Алда суык кыш, анда нәрсә булачак дип борчылалар. Йорт идарәсе инженеры белдерүенчә, йортлардагы ярыкларны томалау җәй көне уздырылган. Тик әлеге йорт кешеләре заявканы бирергә оныткан. Шуңа да бу эшне икенче елга башкарачаклар. Белгечләр мондый заявкаларны алдан җәй көне бирергә киңәш итә. Кухняда салкын була, калган җирдә дә җылы безнең тәт. Кухняда бер почмакта астан эреп тора инде була. Була нормальный җылы. Түбән Каманың 5 балалар бакчасы Татарстанда яшәүче халыкларның телләрен саклау һәм үстерү өчен грантка ия була. Тәрбиячеләр үз проектларын булдырып, сабуларда мәдәният, гореф-гадәтләргә мәхәббәт тәрбиялиләр. Курчаклар ясыйлар, спектакльләр куялар һәм махсус дәресләр үткәрәләр. Конкурс Татарстан президенты каршындагы Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе һәм Мәгариф министрлыгы белән берлектә үткәрелә. Түбән Кама районы жюри нинди проекты белән шак каттырган Альбина Вәлиева күреп кайтты. Сабыйлар уен аша татар телендә оралашырга өйрәнә. Үзенчәлекле уенчыкларны тәрбиячеләр үзләре ясаган. Пионер балалар, милли курчаклар, сыерны көтүгә озатучы әби, үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Кул эшләренең авторы Гөлкәй Вилданова. Иң беренче булып мин менә шушы үземнең әбием ясадым. Ул минем әбием яртылаш сукыр иде, ләкин ул һәр вакыт нәрсәдер кулына алып, кул эшләре эшләп утырадыр я. Бәлки минем кул осталыгым да шушы әбидән күчкәндер дип беләм. Безнең балалар бакчасында татар ие дигән музей эшләп килә. Музейбызда безнең самовар, керосин лампасы, чүәкләр, сундук, каз да бар. Без аларны үзебезнең кулларыбыз белән ясадык. Биредә сабыйлар татар халкының тарихы, йолалары һәм гореф-гадәтләре белән таныша ала. Әкиятләрдән өзекләр дә туган телдә куела. Мәдәниятка хөрмәт шуннан башлана, ди тәрбиячеләр. Коллективның тырышлыгын республика күләмендә дә таныйлар. Милли проектлары ярты миллион сумлык грант ота. Әлеге чараларга интерактив комплекс кебек методик кулланма сатып алачаклар. Кулдан эшләнгән курчаклар ныграк кышый. Аларга кереп китеп, ничектер карап, үзләштереп, алар белән бергә яшәгән кебек. Чөнки кибеттән сатып алган курчаклар аларга инде ничектер икенче планга калып бара. Ә менә бу кул белән эшләнгән курчакларга алар инде чиктер башкача карыйлар. Конкурс туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында оештырыла. 500 мең сум күләмендәге акчалата ярдәмгә Татарстаннан барлыгы 100 мәктәп белән 100 балалар бакчасы ия була. Мактаулылар исемлегендә тәрбия эшен рус, татар, чуваш, удмурт һәм башка телләрдә алып баручы коллективлар. Без матрошкалар!
Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР Юнклары. Яңалықлардан соң фұрсат тапшыруын қорарға тәқдим етебіз. Аның герои Халил Хазрет Хайбрахманов. Құрен сірләрі турында сілейшек. Түбән Камылы шәрі бізнің ең еш дин әхілігіне түгіл Құрен Хафизді. Ол изгі китапны йоттан біле. Хазір мешітті бауларға ислам негізлерін оқыта. Халил Хазрет білгілеп өткенше Құренні йотла үшін гіне түгіл, аның бойынша ешерге тұрышу үшін де үйренірге керек. Тапшыру қысаларында сізге Құрен Хафизнің мұңлы, охаңлы тауышы білен сүрелер ұқуын тыңлап, көңілдерігізнің хошлануын тілейбіз. Иннәлләзіна аману ва'амилу ссалихати канат лахум джаннатул фирдауси нузула. Әгер сізге яңылық ұшаса, есе көрмей қалсағыз, бұрш олмағыз, біздің тапшыру кешке 11-де һәм ертеңгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі. Шығарылышылар Инстаграм шілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі мені шулар, өзігізіне һәм яқынларыңызны сақлағыз, коронавирусқа қоршы прививка ясатығыз. Бұл ең нәтижелі ұсыл. Келесі шырашыларға қадар сау болығыз. Ертегі 17 ноябрьде Түбән Камада оязучан бұлытлы болашақ. Күндіз температура плюс 1 болса, түнде минус 13-ні көрсетешек. Отна дәуімді температура 6-2 градус тересінде соқланашақ. Түннәрін минус 2-ні көрсетешек.